Татарстан телерадио компаниясы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән фидакарлар дип исемләнгән радио тапшырулар циклы башлап җибәрде. Фидакарлар кемнәр? Автор нинди максат куйган? Әлеге сорауларга җавап Мөршидә Җихан репортажында. Фидакар дип үзен аямаучы, чын күңелдән үз эшенә бирелгән кешеләрне атыйлар. Бу сыйфатка иң лаеклы һөнәр ияләре укытучылар. Исеме җисеменә туры килеп торган проектның авторы Раил Садри. Быел Россия Федерациясы президенты тарафыннан безнең педагог һәм остаз елы буларак игълан ителде. Һәм менә тел комиссиясе әлбәттә инде ул безнең туган телебезнең саклау буенча, аны үстерү буенча эшли. Без инде менә шушы ике теманы бергә тоташтырып, фидакарларыбыз дигән проект уйлап таптык. Кем ул бүгенге көндә фидакар? Фидакарларыбыз ул әлбәттә бүгенге көндә ул гомерләрен туган телне укытуга, татар телене укытуга һәм туган телгә үсеп килүче буында мәхәббәт тәрбияләүче кешеләр. Тапшыруның беренче кунагы ярты гасырдан артык татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләгән мөгаллимә Рәмзия Муллахмәтова. Безнең нәселебездә 13 укытучы бар. Әнием дә азрак укытып алган сугышка кадәр. Һәм ул да миңа укытучы булды иде. Чөнки минем апаларым да укытучы, туганнан туган апаларым, аларның балалары. Ана үземнең туганнарымның балалары да хәзер укытучылар. Чөнки укытучы һөнәре бик мактаулы һөнәр ул. Ул бер кайчан да бетә торган һөнәр түгел. Проект дәвамлы булсын. Укытучы олы хәреф белән мөгаллим дип язылсын. Дәвамлы тапшыру атнага бер эфирга бирелеп барыла. Ел дәвамында 48 тапшыру әзерләнә дип белдерде автор. Шул ук вакытта игътибарыбызны тагын бер юнәлешкә бирәсебез килә. Ул да булса татар телендә төгәл фәннәрне укытучылар. Бүгенге көндә бик сирәк күренеш бу һәм инде ул төгәл фәннәр бары тик төгәл фән генә булып калмыйча, менә татар теленең дәвамы да бит ул. Менә шундый фикер бар бит әле. Чөнки безнең мәсәлән үсемлек исемнәрен һәм инде кошлар исемнәрен аларны бит бер генә әдәбият дәресендә дә татарча өйрәтмиләр. Татарстан радиосының Фидакарлар проекты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнә. Укытучы хезмәтен укытучы көне дип аталган бәйрәм белән генә чикләмәскә кирәк. Төрле заман авырлыкларын җиңеп, үз хезмәтләрен фидакарларча башкарган ветеран укытучылар һәр даим хезмәткә лаек. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.